Сираттағы құтлау хаты ошы күндерде 50 яшьлек матуры ғүмір байрамын қаршы алусы Гүлнур Минеғылғыды Әлим Ғужыныға юллана. Біздің хүйіклік ішібеді туғаныбыды 1972 елдің 31 март күнді Стәрлі баш райыны Күндірәк елғағы бойында орынлашқан Харайта ауылында туып өткен. Урта мәктәпті тамамлағас өтінің ауыл қожалығы институтына оқырға ине. Бындала хынат майтырыш туғаныбыды. Қолына диплом алғас Стәрлі баштағы халым инспекцияғында эшләй. Федоровка райыны Батыр ауылындағы ең уңған егітке кияуге сыға. Бұл ауылда үз һөнәре бойынша эш булмагас, икенсе югары белем үзләштерә, укытучысы булып китә. Бүгенге көндә тиклем хайлаган һөнәренә тугры. Тормыш иптәше Илшат белән матур итеп дөнья көтәләр. Ике балалары, улдары Урал, кызлары Илүзәгә гомер бүләк итеп, белем лайыклы тәрбия биреп, олы тормыш юлына сыгардылар. Әлфе исемле килендәре, Илдар исемле кияүдәре бар. Улардыла үз балалары күк, якын күреп тора тугандарыбыз. Хәзер Алма күк, Әмилә, Әминә исемле янсәрдәрендә тәрбияләшәләр. Кайны кайныһы менән дә тату яшәп, һуңга юлга тәрбияләп узатты. Кызганыска күрә тормыштың әсе елдәрелә кагылмай үтмәне уларды. Бер-беренә терәк, таяныс булып, бар хикәлтәләрдә еңеп сыгырга күз таптылар. Авылдаштары, райондаштары ла үзләрен ихтирам итеп яратып торалар. Уңган максаттарына ирешүсән гаилә улар. Бик күп итеп мал-туар атрайдар, кош-корт үстерәләр. Ике як тугандарды ла тигез күреп, якын итеп, кулдарынан килгәнсә ярдәм итеп яшәйдәр. Кунакка килһәк, якты йөз, өстәл тулы хөрмәт белән каршы алалар. Әсәһе Мәрьям апайда йорт эшләрендә уларга бар яклап та ярдәм итешә. Һәр сак яхшы күңелле, сабыр холклы, кешелекле, олы йөрәкле, туган нәңле яраткан кадерлебез. Гөлнур Минеғылғыдына без тугандары корыстай һаулык, озын гомер, якты алтаңдар, тыныс зәңгәр күктәр, ян тыныслыгы, сикһез бәхеттәр теләйбез. Без һине ихлас күңелдән котлайбыз. Бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Котлы булһын һинең туган көнең, күзләреңдә шатлык күнмәһен. Бүгенгеләй шат елмайган йөзең, кайгы сатқылары күрмәһен. Саф йөрәктән сыккан теләкләрне кабул итсә туган көнеңдә. Бәхет, шатлык, һаулык юлдаш булһын, кояш көлһен, тормыш күңелдә дип иң изге теләкләрен шигырь юлдарына кушып, һезгә тормыш иптәшегез Илшат, балаларыгыз, иң изге теләкләр менән барлык тугандарыгыз исеменән Шамил менән Нәфисә юллай. Хөрмәтле юбиляры, якындарыгыз һездең өчен матур йыр куюдыла үтенгән. Рәхим итеп тыңлагыз. Бер артлы елдар уза, көмешеттән сездәремә, шулайда мин ышанам, яшен булып яшьләренә, без биргә ятты елы, ямьләргә яратылган, китмәем мин яшьлегемдән, ят гөлләр арасыннан, ят гөлләр арасыннан. Шактайдырдан язлар алып килү көздә, алда әле ак өметтәр, йөрәк һаман моны һигездә. Без биргә ятты йылы, ямьләргә яратылган, китмәем мин яшьлегемдән, ят гөлләр арасыннан, ят гөлләр арасыннан. Кояш ал гөлләргә килә һаман һөенә, йырлай